Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Татар Кынада авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Гайфуллина Фәнүзә Вилдан кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 55 яшьлек юбилейлы тулган көнен каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Загид, кызы Кадрия, тормыш иптәше Усман, кызы Альбина, тормыш иптәше Артур, оныклары Камил, Самира, Мәрьям, Амир һәм Рамил котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 1966 елның 21 августында якты дөньяга аваз салган. Бик иртә, бары 7 яшендә генә булган чакта Газиз әтисен югалта. Әнисе абыйлары белән кызын күп авырлык күреп бер ялгызы үстерә. 1990 елны әтиебез Загид Хамид улын очратып матур гаиләләрен коралар һәм татулыкта, мәхәббәттә 2 сөекле кызларын тәрбияләп үстерделәр. Йөрәгемнең түрендә иң олы урын алган кадерле, яраткан хатыным. Минем өчен йокысыз төннәр үткәргән сөекле әнием, йөрәк парәм, Газиз әбекәебез. Бүген күңелләр әллә ничек дулкынланып, сиңа карата ярату хисләре белән тибә. Тантанаң синең гади түгел. 55 ел яшәгән матур мизгелең. Матур диләр синең юбилейны. Тормыш көндәлегенең алдагы бите ачылып, лаеклы килеш дәвам итәсең. Нинди сүзләр табык икән синең хакта сөйләргә. Берне әйтәсе килә. Синдәй кешеләр миллионга бер очрый торгандыр. Син бик гадел, артык туры сүзле, әйткән сүзеңдә торучан, якыннарың өчен дөнья җимертеп, океаннар кичергә хәзер булган шәхес. Рәхмәт Раббыма, син безнең язмышка язылган кеше булганга. Мине ир итеп, балаларымны бүләк иттең. Балаларыңны бәхетле итеп, бик абруйлы ана була алдың. Ә хәзер оныкларыңнан ярату һәм рәхмәт сүзе ишетеп яшисең. Хатынымның туган көне, сөеп, көчеп аламын. Артларыннан киткән чакта гел күзәтеп каламын. Озак еллар яшәсәк тә һаман яратам үзен. Бары уңай сыйфатларын күрә күңелем, күзем. Газиз чәчкән, гомеремнең син иң олы бүләге. Тузмасын ул мәхәббәтнең яшьли кигән күлмәге. Котлы булсын туган көнең, бездән теләк кабул ит. Минем белән икәү бергә 100 яшеңә кадәр җит. Бүген безнең өчен зур бәйрәм. Безнең иң яраткан, иң кадерле кешебез әниебезгә 55 яшь тула. Кадерле әниебез, без сине туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, балаларың һәм оныкларың белән бергә матур итеп яшиек. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт. Рәхмәт сиңа барсы өчен дә. Раббым, әле озак еллар синең шат, елмаюлы йөзеңне күреп, бәхетле булып гомер кичерик. Син янәшәбездә булганда тормышыбыз тулы, мәгънәле. Һәр көнебез бәхет белән дә тулы. Әниебезгә 55 тула, якты бәйрәме бүген. Я Ходаем, һәр вакытта кояшлы булсын күгең. Әни дигән исемеңне бар яклап та акладың. Гомер буе туры юлдан кеше булып атладың. Бала оныкларың өчен кызганмыйсың җаныңны. Мулдан бүләк итәсең син аңа иркән азыңны. Рәхмәт сиңа, түбән генә башыбызны иябез. Синнән дә юк кадерлерәк безгә кеше диябез. Хөрмәтле Фәнүзә Вилдановна, юбилейлы гомер тантанагыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Авырлыклар сындырмады, була белдең түзен. Син лайыклы каршылыйсың гомереңнең көзен. Сөеклем дип дәшүшең бар, әнием дип әйтүшең бар. Нәнәй дием, үзелеп сагынып, килүеңне көтүшең бар.
төшең бар, мен әйдиеп, үзіліп сағынып, килүеңне көтүшең бар. Сөйгүлем дип дәшүшең бар, әнием дип әйтүшең бар, мен әйдиеп, үзіліп сағынып, килүеңне көтүшең бар. Исән сау һәм сәламәт бул, рәхәттә генә яшә. Рәхмәтләрем чиксез диеп, йөрәк